Рахмат Илдус. Менә без бүген Дөнья студиясында кунакта Чуашстаннан килгән кунакларыбыз, милләттәшләребез, инде алар бик күпләре безгә яхшы таныш татар дөньясында мәгълүм шәхесләр. Минем уң ягында Чуашстан татарлары милли мәдәни автономиясе рәисе, Чуашстанның һәм Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Фәрит Гыйбаддинов һәм данлыклы Мишар ансамбленең сәнгать җитәкчесе Илдус Шәйдуллин. Assalamu alaikum, hörmətli bizning qarovchilar. Barızga da Çuvaşstandan bir küp selam. Менә Чуашстан Республикасы безгә шундый якын инде ул. Андагы татарлар белән араларыбыз безнең ныклы дип әйтергә кирәк. Чөнки аралар да бик якын. Бу теге километрлар гына түгел, гомумән башкарган эшләребез дә уртак. Гомумән менә Чуашстан татарлары белән Казан нык элемтәдә тора дип әйтергә кирәк. Моның әлбәттә бу шәхесләр белән бәйле. Фәрит, менә Чуашстан татарлары дип әйтишкә, әлбәттә андагы лидерлар, шу оешма җитәкчесе, син күз алдына килеп басасың. Ни халәттә, ничек яшәп ята бүгенге көндә Чуашстандагы татарларыбыз? Аларның күбесе инде әлбәттә авылларда яшиләр. Bilgili Tatarның kün görüşün, Tatarның халәтен, аны нидә километрлар гына аны эшләп бетерә алмыйм. Ни дисәң дә, нинди бүгенге көндә Финляндиядә татарлар матур яши, Кытайда матур яшиләр, Америкада. Без инде Аллага шөкер Чуашстан да Татарстанның теге янында гына шундый 150-200 километр безнең араны арабыз. Ну шуңа безгә тагын да Аллага шөкер безнең республикасында татар булып, татар мөхитендә рәхәтләнеп яшибез. Моңа инде билгеле сәбәпчесе бәлки Татарстандадыр, Казаныбыздыр, һәм дә үзебезнең шундый матур тормышка гашык татарны татар итә белүче халкыбыз безнең Чуашстан Республикасында яшәүче татарларыбыздыр. Менә беләсеңме, Чуашстан дип әйтишкә, әлбәттә минем татарлар күпләп яши торган авыллар искә төшә. Урмай авылы, Тукай авылы, Кырбикшеге, Сыгы, Татар Сыгыты, Шыгырдан, Озынкуа, гомумән аларның күбесендә булганым бар. Минем алардагы яшәеш менә шушы татар рухын саклап яшиләр алар. Аларның балалары да татар телендә белем алалар, монда һич арттыру да юк. Аннан соң алар килеп укуларын Казанда дәвам итәләр. Менә бу да әлбәттә шушы татарлыкны саклауга зур роль уйный торгандыр. Һәм әлбәттә инде дин ягыннан да Чуашстан татарлары теге алдынгы урыннарда теге мәсәлән сезнең Урмайдагы Кара Пулат мәчете үзегенә дә ни тора. Аллага шөкер. Халыкны, милләтнең аның менә шул әгәр инде бердәм булмасан да, аның бердәмлеге шул теге динле, гореф-гадәтле, шундый заманага туры киләде булмаса, аның бу халыкның киләчәге юк. Менә шу әйтсәйбер безнең Татарстан көчләрегездә, бездә Чуашстанда яшәү татарлар, алар барсы да бергә. Шуңа диния нәзарәте, милли безнең мәдәни мөхтәриятебез, менә шулай һәм алар янындагылар безнең спорт буенда безнең татар федерациясе булсынмы, аннан шулай бергә мәгариф, аны мәдәният, шулай берләшеп эшләмәсәк, безнең шундай үсешебез булмас иде. 20 ел безнең шундай бүгенге көндә шундай уңай мисалы уңай көн күрешебез бар бүгенгесендә. Бүген Чуашстанда булган шундай татар мөхитен, уңай мөхитне бөтен дөнья татар конгрессы таратты. Аны битендә үзегездә бәстеге авыл эшмәкәрләре алып килделәр. Безнең Чуашстандагы зур татар авылларны Шыгырданга, Урмайга, Тукайга, гомумән алганда башка татар авылларына барсак та безнең ят түгел. Безнең авылларның көн күреше бер җирлектә алар, бер төстәрәк. Барсы да Аллага шөкер матур яшиләр. Бүгенге көндә каягына барсаң да Чуашстандагы яшәүче татарларның тормышын уңай итеп күрсәтәләр. Бу безнең өчен дә горурлык. Без инде моның өчен рәхмәт әйтәбез үзебезнең халкыбызга. Моны бит дәүләт эшләмәгән. Моны эшләгән үзебезнең Чуашстанда яшәүче татар халкы яшәгән, үзләре эшләгән, үз көчләре белән йорт җирләрен булдырганнар. Үз көчләре белән шул бабайлардан, ата-бабадан килгән гореф-гадәтебезне саклап калганнар. Үз көчләре белән 1000 ел элек алган динебезне бетермисәк, ничек алганнар шул традицион рәвештә. Шулай баладан, то есть бабадан там баласына күчеп барганнар. Бигезне Аллага шөкер. Бигенесе көндә дә бүген авылларыбызда демография, то есть кешенең теге туу саны башка төбәкләргә караганда 2 өстә артык. Ничә татар исәпләнә Чувашиядә бүгенге көндә? Бүгенге татарның саны, әгәр саннарны санаганда күп түгел Чувашиядә.
Барлыгы да ул безнең 37 мең. 40 мең дип саныгында. Күп түгел. 370 мең татар башкарган хәлле кешене башкаралар сымак тойлар менә. 3 миллионга миллионда, тарадыр. бәлки 3 миллион. Әйе. Ник дигәндә, аның шундый bünyesендә теге җитлеккән җимеше, шундый тәмне, шундый ямне, ул мына ничек әйтим, татар, чирсез татар ул. Җимеш. Була там чирсез дә була. И булай таза, тәмлесе, ямлесе дә була. А безнең Чувашстанда яшәүче татарлар именно шундый тулы җимеш. Әйе. Менә без Чувашстан татарлары дип әйтәбез икән, әлбәттә инде Мишар ансамбльдә безнең Кузана килеп баса. 200 елдан артык эшләүче Мишар ансамбле. Сез анда икегез дә теге әйдәп баручылар дип әйтергә кирәк, бит аксакаллар дип әйтсәк тә була инде. Менә Чуваш шәһәрдәге шу Мишар ансамбле без инде һәрбер бәйрәмгә чакырырга тырышабыз, күрсәтергә тырышабыз. Һәм алар безнең бәйрәмне бизәге дә булып торалар. Менә Илдус әйтәле, бүгенге көндә ансамблегез ни хәлдә, ничек яшәп ятасыз, нинди эшләр башкарасыз? Бүгінгі көндә ансамбль Аллаға шөкер, ансамблебыз герли, ансамблебыз җырлый, бии. Хәзер инде менә безнең Чабаксар шәһәрендә 17 майда республиканский сабантуй була тиеш, шунда әзерләнәбез. Алла кушса, июньнең 20-се, 24-те, 25-е безнең халыкара Урмай Залидә фестивале менә Фәртавый иштирак итендә. Шуңа әзерләнәбез, шунда матур гына чыгышлар ясап, үзебезнең халкыбыз белән шулай уйнап, җырлап, биеп, килеп, матур гына шундай бәйрәмнәрдә катнашырга җыенабыз. Илдус, син бит инде бик күп бәйгеләрдә катнашкан җырчы, Илдус Шәйдуллинны, теге татар җырын, татар моңын яраткан кеше яхшы белә. Менә шу хәзер әңгәмәбезне бүлеп, син безгә бер матур җырыннан, хәтта бер куплетыңна, бер нигенә бүләк итсәң, без бик рәхмәтле булыр идек. Duslarım mini sizlerine geller bilen din küreme şul geller bilen dine küregen jırları da jırlap direm geller bilen dine küregen jırlardan jırlabirem. Илдус, рәхмәт, менә син әле әйтеп киттең, Залидәгә әзерләнәбез дип, безнең бит данлыклы Урмай моңы фестивале бар иде. Син шунда гран-при алган җырчыларыбызның берсе бит. Шу Урмай моңы белән саубуллар шу авыр булмадымы? Аны Фәрит уйлады да ябып куйды һәм Залидәгә күчте. У дөресен әйткәндә, без теге шушы Урмай моңы фестивальләре белән үстек тә инде. Балачактан җырлый башладык. Менә Урмай моңы фестивале безне сәхнәгә алып менде, сәхнәгә алып чыкты дигән кебек. Шуннан килгән җырчылардан карап тора идек, тыңлап тора идек. Алардан теге аларның мәктәптә зур мәктәп инде яшьләр өчен. Дөрес әйткәндә, мин Урмай моңы фестиваль беткәчтән бик переживать иттем. Бөтенебез дә борчылдык. Да, бөтенебез дә дөрес әйткәндә, без аны бик сагынабыз. Әлдә шушы фестивальдән чыккан җырчылар белән очрашабыз, күрешәбез, сөйләшәбез. Һәрберсе ул фестивальне бик сагынып искә алалар инде. Эй, бар иде бит вакытлар менә без күпме кешеләр белән очраша идек. Күпме шундый матур бер-беребездән материаллар алышына идек, шулай теге җырчы буларак бит инде ул все равно каяндыр күрәсең, каяндыр ишетәсең, теге башка направлениеләр. Шуңа күрә Урмай Залидә инде ул тоже Урмай моңы урынына килде. Менә без былтыр беренче мәртәбә үткәрдек бит инде. Бик шат дөрес әйткәндә. Проект. Бик зур проект, бик кирәкле проект. Ондай Урмай моңы инде ул эстрада җырлары булса, монда үзебезнең менә үзебезнең фольклорыбыз, онытылмас, безнең татарны татар иткән халык җырлары, халык биюләре. Шуңа күрә бик шатланабыз, бик куанабыз, что безнең төбәктә, Чувашстанда шундый фестивальләр узган. Фәрит, чынлап миңа да бик кызганыч Урмай моңы. Нишләптер мин аның күбесендә үзем дә катнашканым бар. Җырчы буларак түгел, жюри буларак, теге кунак буларак. Һәм менә шунда кинәт кенә син ул фестивальне йомгаклап куюың, бит. Ничектер күңелгә рәхәт булмады кебек. Аны ничесен бит, аны беләсеңме, тормышка алгарак кирәк дип уйлыйм мин.
Bilgili, yakşay bir gül yakşı indi. No bit anın tağında bizim eli yaşısı var. Bizim de kilecek buğum bilen işisi var. Emine min ulim büyüngüsü popüler jırlarını jırlavçılar indi. Büyüngüsü Allah'a şükür. Bişikteki balada jırlay, ana üskeni de jırlay, ana alısı da jırlay, ebisi de jırlay, varsa jırlay Allah'a şükür. Ul indi bitmeyi. Emine bizim halkımızın autentik, birinci babaylardan kelgen jır büyülerimiz yolu bara. Biz niçikte buna aytega bizden bir garatabız. Biz Kazan tatarları deybiz, Arça ayağını kıdı mendanasın, Sibir tatarları deybiz, Astrakhanlıklar deybiz, Mişerler deybiz, Kereşinler deybiz. Nomisinde vakitte karayım, biz niçikte buna küberek Kazan tatarlarına üyeşip, niçikte ezgine şu emiye eyteminde niçikte üyeleşip kaldık. İyilişip aldık. Bir Sibir Tatarı da üzerinin şimdi birinci jırların bizge niye küşetelmeyi. Niktir. Allah bar bitindi. Birsinde Allah'ın tigi bu tigi tamak tibilen jırlan bir Sibir Tatarına kürgenim yok. Allah bulgan bitindi anasın. Bir mişerin demin çıktı baraban kağı banda yüzünse tigi jırlap gana işitkenim yok. Sen şuna kadar zor baraban alıp kalkıp Bilgili şu. Anam şimdi buna karşımızda biz bir testi bizim fenni hizmetkarları biz hani bilip mi bilmeyecek mi diye zaman talepleri mi? Ben şimdi bir tigi uskegine götürüp koydular indi. Buna büyüğünü alayık. Büyüğü, buna Tatar halkının büyüğü. Biz barımızdan çıktı bir kiye tigi Flör Hammatov'un kiyine sikere başladık. Yok bitinde alay bulmagan bit o. Her avlının üzünün keyi bulgan, üzünün büyüğü bulgan, hatın kızının büyüğü bit, galemet motoru bulgan bit o. O bir kaçanda ilk kişi aldığında tigi ayaklarını küterip, ellerini sekirip, ellerinde 360'lı pavarotlar yasap, bilmeyen bir kaçanda. O tigiz bilgen, o ayağını kütermegendir, şımağına bilgen. Biz bugün sıkında tigi Kafkas saatların büyülerini karab sıklanabız. Nindi motoru lezginkini büyüler deyip. Bu başka senget, başka kültür, başka medeni. Bizi yaşlar bulgan bitindi o. Bir kaçanda bizim hatın kızlarımız iller aldığında şunu iskiri bilmeyen, tigiz bilgenler. Bizde mişeriyatlarında hatın kızlar yizlerin maksus yavluk bilen mi? Farklı alyapkışı bilen misin mi? Yizlerin ne sebepse biklep, yavuk kaplap bilgenler şu vakitte Allah oynap üzerinin şunda tez girişli motor plastikini kuşatabilgenler. Bir kaçanda irler hatın kızların kolunu titremi çekine bilgen. İli başlayıp irler büyüyor bulgan hatın kızlar. Biz şunu baltık bit. Şuna göre şunu şulay velerden buldarı için şu urmay zelide ol kirektendi ol. Allah'a şükür Kazakistan Tataristan'da da tügerek oyun degen folklor festivali var. O bir galep, bir zor ayber bu. Buna Kazakistan bütün Tatar halkı anlamaya başladı. Tatar folklor nesleden ibaret ekanı. Bizim de aradık Tatar hatın kızların körüp barsından guvernant kısmından barsı da Alyapkistan da arttan yavluk belegen. Karısın bizim gümür boyu hatın kızlarımız guvernant kiyiminde bulgan şekilli görüne. Yok bir galemet motor olan her yerde kiyimleri biz. Anın de tigi revolüsiyadan anın kim teyisi bilen döndü. Respublikalar bölüngeçten, milletler bölüngeçten respublikalara Allah'ın kiyimleri de, büyüleri de bölüngen kimdir. Kim bilekken bir indi şahıs ilekken. Niktir başka tilki bürüge ilekken. Bizge Tatar hatına yavluk ilekken indi. Kim geldi günden işlenen şunday zuhay birler. Dehisi alay tügül biydi. Her halkın üzerinin bizim Tatar'ın tağında indi. Tireden işlenen kiyimler. Şuluk ana bizim hatın kızlarda da tilkiden bulsun mu? Başka cenlikten şimdi baş kiyimleri bulgan. Ayak kiyimler şulay bulgan. Şimdi büyüleri de motor bulgan. Bizi bilgelegenler senin maksat şunu benim maksatım şu urma zeldege şu anı kaytarıga. Eğer biz onu bir Tatarlıkına gitip dursak biz onu kaytar almıyoruz. Şuna göre benim Türkiye halklarının festivali de koydum. Biz bunda körüyetiyiz Çuvaşlarını da, Başkırtlarını da, Türklerini de, Sahalarını da, Yakutlarını da. Şu vakittağına bizden küre. Allah bilse Sibir Tatarlarınkında birleşir biz. Mişernikinde, Kırım Tatarınkında, hem de başkalarının da bilgi Kazan Tatarında matur itip kütleriz. Mene söyleşuğumuz elbette kızıklı. Bu öyle söyleşuğu, doğumlu söyleşuğular deyip
Улим, biz бүгінгі тапшыруыбызны, бүгінгі шаршыуыбызны төгәлләп, Илдус, тагын бер халык килеп уйнап китсәң, тапшыруыбызны иматлап, бик рәхмәтле булабыз. Бүген безнең Дөнья студиясында кунакта Чуашстан татарлары милли мәдәни автономиясе рәисе, Татарстанның һәм Чуашстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Фәрит Гыйбаддинов һәм Чуашстандагы Комсомольча районындагы сәнгать мәктәбе укытучысы, Мишар ансамбльнең сәнгать җитәкчесе, җырчы Илдус Шайдуллин булды. Ә без сезнең белән сау булышабыз. Sağ olun.